Тамашачы жанында наз уята біле. Ул қатқан көңілләрдә сөю хиссе уяту сәләтенә ия. Ул туң жаннарны сары май итә дә куя. Дистәләгән, йөзләгән, меңләгән бихисап йолдызлар да, тамашачылар да рәхмәтле аңа. Ул күтәрелмәгән биеклек, ул яулый алмаган тамашачы йөрәге, аның җырлары, аның сүзләре яңгырамаган бер генә радио һәм телеканалда юк. Хәерле сәгатьтә, кадерле тамашачыларыбыз. Эфирда сез сагынып көтеп алган йолдызлар вакыты Азали Рашитова белән. Бездә кунакта Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, озак еллар Юлдаш радиосындагы хезмәте, хәзер инде Туган тел каналы бик күп популяр җырлары аша халык күңелендә урын алган. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Зифа Нагаева. Кадерле тамашачыларыбыз, әйдәгез композиторның соклангыч иҗат эшмәкәрлеге, бай тормыш юлы, хатын-кыз буларак асылы белән якыннан танышык. Минем сиңа булган, синең миңа булган саф сөю хисләре яңарсын. Окшада шияләр, окүлмәк кияләр, василедән тагы күр әле. Яңадан гашыкмы, язада сиңа да картаймыйбыз әле, юк әле. Шәшәкләр исмим, сине уйлыйм ислим, яз исем
Бездә кунакта Зифа Нагаева, соңгы яңалыгыгыз. Соңгы яңалык 7 мартта туган ягым Авыргазы тарафынан Арслан Назирович бик зур теләк белән кабул иттем, бүләкләделәр. Авыргазының шәрәфле гражданина, почетный гражданин Авыргазинского района. Шуңа күрә инде соңгы яңалыкларым әле генә ураза айы бетте. Бер генә көндә калдырмыйча тоттым. Бу минем өчен зур яңалык. Аллаһка күңелләребез белән бергә яшәгән иптәшем дә үзем дә, ансы да минем өчен рәхәт яңалык. Шулай. Яңалыклар бик күп инде, яңалыклар көндә булып тора, көндә. Миндә туган бер җыр, үзе бер яңалык алып килә. Яңа килеп кергән буын яшь артистлар үзләре яңалык белән киләләр дә. Яңа җырчыларым пәйда булалар һәм алар миңа бирә илһам һәм алар белән бергә яңа җырларым туа, яңа җырлар әйтергә кирәк. Туып тора, халыкка җитеп тора. Шигырьләр дә байтак языла. Шигырьләрне аерым гына язар өчен мин ничек дип әйтим икән, менә кирәккә генә утырып язам, чөнки минем җыр белән үрелеп баргач, шигырьләрне кирәк язам, әйтергә кирәк. Менә күптән түгел генә шундый аралашу булды яшьләррәк арасында. Шуннан нарсын кайткач ятам да, мин әйтәм, әлдә иртәрәк туганмын. Тимер Уфа урамнары арасында тимер хәрәкәт булганчы кешеләрнең хәрәкәтен күреп калганмын. Дип ята бер куплетын гына әйтеп алалам әлеге минутларда. Әлдә иртәрәк туганмын. Була алмас идем хәнияле һәм айдарлы, була алыр идем микән бу кадәрлек данлы Зифа Нагаева буларак дип язып куйдым. Анда 12ләп куплеты бар. Менә иртәрәк туганмын, чөнки заманның матур вакытында әле иртәгәгә көн борчылдыра, яшьләр өчен дә, эстрадада да, гади тормышта да борчылдыра. Шуңа күрә әлдә иртәрәк туганмын дигән мәгънәне мин бик күп тирән фикер иттереп шигырьгә салып куйганмын. Шулай. Чәчәк ата бер вакыт кына, кышлар үтеп язлар кайта бер вакыт кына. Күкрәп чәчәк аткан чаклар бер вакыт кына. Яшьлек вакыт, матур вакыт бер вакыт кына. Ярсу ташкын килбек чаклар бер вакыт кына, бер вакыт кына. Балалар үстергән вакыт бер вакыт кына, канатлар яңарткан вакыт бер вакыт кына. Күкрәкләрдән кошлар оша бер вакыт кына. Зур тормышлар кышкан вакыт бер вакыт кына. Алма кебек матур вакыт бер вакыт кына, бер вакыт кына. Һәвәскәр композитор, җырчы, шагыйрә, популяр җырлар авторы, автор башкаручы, радио, телевидение алып баручысы Зифа Вәли кызы Нагаева Авыргазы татар халык театрында да төп рольләрне уйный. Берничә ел рәттән театраль яз фестивале лауреаты була. Зифа Нагаева 1991 елда Башкорт дәүләт педагогия институтының психология факультетын тамамлый. Шул ук елда Уфага күчеп килә. 84-нче һәм 107-нче мәктәпләрдә балаларга музыка дәресләре укыта. Синтез-спирт заводы мәдәният сараенда татар фольклор ансамблен җитәкли. Урындагы радиостанциядә тапшырулар алып бара. 96-2013 елларда Башкортстан радиосында эшли, Юлдаш иҗат берләшмәсенең программаларын алып бара. 2005 ел аның өчен аеруча уңышлы була. Зифа Нагаева күп санлы тыңлаучыларны кызыксындырган радио тапшырулар циклын чыгара. Югалту табышларым социаль проекты, Пәрдә ябылгач дигән авторлык тапшырулары, Йолдызлар тормышына багышланган Бер вакыт шулай дигән авторлык тапшырулары зур популярлык казана. Аны иҗатка радиоларда эшләп, халыкка ни кирәклеген тоемлау алып килә.
иҗатының балкышы Хания Фәрхи вакытында була. Татарстанга Зифа Нагаеваны яңа агым итеп Фән Вәли Әхмәтов алып чыга. Капкаларны да нәкъ ул ачып җибәрә. Зөһрә Шарифуллина, Зәйнәп Фәрхетдинова, Җавид Шакиров, Ришат Ухватуллин, Әнвәр Нургалиев һәм башка бик җырчылар аның җырларын халыкка таныта. Җыр минем балам, аларның һәрберсе күңелдә бала кебек ярала. Аны кемгәдер биргәч, бераз моңсу булып тора. Балаларымны дөньяга күрсәткән һәр җырчыга рәхмәтем зур минем ди композитор Зифа Нагаева. Соңгы вакытта язылган җырларыгыз? Җырлар соңгы вакытта бик күп языла. Менә әле эшли башладык Айгөл Барыева белән бик каты кайгылар күргәннән соң диңгәдә аяк басып китте бит инде иптәшен югалтканнан соң инде бер-беребезгә җылышып китеп, мин Айгөлгә сүз генә әйткән идем. Кышлардан соң язлар бар бит Айгөл дип, яшәргә кирәк дип җырга әйләнде. Әле ул аранжировкалар эшләп ята. Әле менә Сирина Зәйнетдинова белән хәзер инде икенче җырны эшләп чыгарачакбыз. Яшьләр бик күп кенә эшлиләр. Алар арасында менә Денис Нурдинов әле Венера Хатовна нинде укый классында дип әйтәсе килә. Бик матур өметләр баглыйм яшьләргә, Бакалыдан Рәмиләгә. Менә һәрберсен әйтсәм, хәзер берәрсен әйтмәсәм, үпкәләтерем кебек яшьләр белән бик каты. Шуңа күрә картаерга вакытым юк. Яшьләр белән күп эшлим. Айрыша инде арада өлкән буын вәкилләренә зур хөрмәтем, әлбәттә зур. Аларга җырчы буларак инде минем бигрәк тә мөкиббәннәрем бит инде аны барысы да беләләр. Ул Зөһрә Шарифуллина, Фән Вәли Әхмәтов. Чөнки Зөһрә инде минем әхирәт буларак та, Фән инде дус буларак та. Алар мине җырларым белән генә түгел, елларым белән узата баралар. Фәнир Галимовны әйтергә кирәк. Менә алар арасында тагын бик күп кенә Җавид Зөлфияләрем, Зәйнәпләрем бар. Элекке буын дип әйтә торганнардан үзебезнең Башкортстанда да яшьләрдән алып буыннап килгән Фидан Гафаровларга хәтле бергә җырлашкан җырлар булгач, бәхетлемен, ник әйтмәскә? Әлбәттә бәхетлемен. Бик рәхмәтлемен аларга. Тормышыгызда нәрсәне янәдә кабатлар идегез? Эх, бу әрнетә дә, сагышландыра да, шатландыра да торган сорау. Җавабы да аның һәр вакыт әзер, Азалия. Әнине алып кайтып, бүгенге тормышымны күрсәтер идем. Әниемне алып кайтып, бүгенге мунчаларымны кертер идем. Бүгенге бәрешләремне ашатыр идем. Йөгереп, яшьлегрәк. Ул бит 37 генә яшьтә тормышка чыкканда, 38 яшьтә беренче баласы мине дөньяга китергән. Шуңа күрә мин аны хөрмәтләрлек дәрәҗәдә матди ягымны кайгыртып шауып өлгерәлмәдем. Әнием олыгаебрак китү аркасында. Шуңа күрә әнине кайтарып, түрләремдә утыртып, әнкәйне сагынам дигән менә Зөһрә җырлый. Шарифуллина җырымны хөрмәтләр итеп түремдә утыртырга шак кына җитмәде вакытлар дип җырлыйбыз. Шак кына җитмәде вакытлар. Әнә шушы минутларны һәм әлбәттә балаларымның великий шакларын кабат кайтарыр идем. Кинокадрлар итеп. Шул вакытларны бик сагынам. Җиләкле алан, ям җиләкләре, ям чәчәкләре, күбәләкләре, тормыш юлында тайпылмасыннар, күбәләк керек кенәләре. Алан җиләкле, нигә зәйткән шулай бала йөрәкне. Бәхетләрегез булсын, балам җиләге. Балам теләгем. Бәхетләрегез булсын, балам җиләге. Бала шакларым, җиләк шакларым, әти кулында, әни кулында, гомер кыскада. Ныклы булсыннар балалар тормыш юлында. Алан җиләкле, нигә зәйткән шулай бала йөрәкне. Балам теләгем, бәхетләрегез булсын, алан җиләге. Балам теләгем, бәхетләрегез булсын, алан җиләге. Бәхетләрегез булсын, алан җиләге. Бәхетләрегез булсын, алан җиләге.
Балалар белән, оныклар белән кайнашып яшисез инде. Балалар белән, аныклар белән кайнашып яшим. Соңгы яңалык дигәндә менә бит мин сезнең белән сөйләшеп торганда гына әле генә репетициядан соң концертка килгәндә инде вокзалдан Софиевна беренче сыйныф укучысын барып алдык. Самарага барып Башкортстан командасы арасында беренче урынны яулап кайт. Кызыма инде афарин, Башкортстан йолдызчыкларына афарин дим. Инде уртанчы 9-нчы сыйныфта укыган кызымның улы президент, мәктәп президенты 91-нче мәктәптә. Ул бит сайланып куела. Шуңа күрә горурланам. Улымның улы 11-нче сыйныфны биткәнче мастер булырга, спорт мастеры булырга менә генә вакыты җитеп килә. Йорт тулы үзенең киштәләре, туп-тулы медальләре белән безне сөендерә. Эш оныгымда бик алдан мин барайым. Хәзер алар алдан баралар. Мин азрак кына берәр әйберне белмәсәм дә WhatsApp-ма, интернет-ма, сине кем өйрәтә диләр. Instagram-ма, менә алар мине бөтенләй шунда яшәтергә иң зур ярдәмчеләрем. Гомумән сердәшләрем дә. Әйтәләр бит, нәнәй ул иң тәртиплелеккә өйрәтүче дә һәм шулай ук иң тәртипсезлеккә өйрәтүче дә нәнәй диләр. Менә шуңа күрә икесе дә бар инде миндә. Кайбер әти-әниләрнең кашып та шунда хилафлыкта эшләп алабыз. Социаль челтәрләрегезне үзегез алып барасыз. Социаль челтәрләргә бик вакыт күп бүленә, үзем алып барам. Контакт челтәрләрендә дә бик теләп утырам, WhatsApp'та да бик, статусларда да бик теләп утырам. Эшемә дә ярдәм итә, кеше белән бергә яшәргә дә. Минем иң куркканым менә ковид вакытларында да кешеләрне күрми калсам нишләрмен, кешеләрсез яшәсәм нишләрмен. Миңа кешеләр белән аралашу зур бәхет. Илһам бирә, җырларга дәрт бирә. Хейтерларыгыз бармы? Минең иң яраткан соравым. Минем дә үземнең тапшыруларда бик яраткан сорау, ләкиннәрдә минекеләр нишләптер аз. Нишләптер миңа ул кадәр бәрелмиләр. Әмма кайчак кына килеп чыгалар, мин аларны инде йөзем итеп кенә калдырам мин аларны. Рәхәт күрсеннәр, шунда утырсыннар, чөнки теге пиар дигәне безгә дә зирәк кагыла бит инде. Алар хәния әйтмешли, үкчәгә басып кисәләр, син тагын да дәртләнебрәк алга йөгерәсең. Мин шулай дип уйлыйм. Әмма миндә алар күп түгелләр алар миндә. Тәнкыйтьне ничек кабул итәсез? Тәнкыйтьнең мин кабул итәм. Мин мактауны да кабул итәм. Әмма мин әни беренче укытучым булгач, мин мактаудан бузылмыйм. Бузылганым булмады. Мактадылар, мактыйлар әле дә, халык та мактый. Тәнкыйтьне дә шулай ук кабул итәм. Ләкин тормышта мин иң зур тәнкыйтьче үзем. Әгәр минем эшләгән эшем берәр җире ошамаса, мин аны я кире сүрәм, я кире эшлим, я баштан аяк тикшерәм. Кайсы җирендә үземне урышып алам, кайсы җирендә яңадан кабатлап булдырырга тырышам, әйбәт итеп. Иң зур тәнкыйтьче тагын да ассызыклыйсым килә әнә тегеләр, халыклар. Сез хөрмәтле тамашачылар. Кышта салкын мөрҗә бездән төтен күренә. Димәк тиздән ишенә җылы йөгерә. Самаварны шыжлатырга күмер өлгерә. Кызу мишкә керү көтеп ипи күперә. Авыл миши, бала чагым төсү. Үстим утын яна уты, кызыл күмер төште. Икмәк салдым ашагыз дип, җылы өйдә йоклагыз дип, әнкәй килеп керер төсле. Әллә миш янганны күреп, әллә сагынганны сизеп, әнкәй кайтып керер төсле. Кызарып пешкән ипине сындырып алып, өстенә кайнатма шикәр тәмле маягы. Чыгып йөгергән бала ул мин идем инде. Миш яна хатирәләргә төшереп мине. Авыл миши, бала чагым төсү. Үстим утын яна уты, кызыл күмер төште. Икмәк салдым ашагыз дип, җылы өйдә йоклагыз дип, әнкәй килеп керер төсле. Әллә миш янганны күреп, әллә сагынганны сизеп,
әнекей кайтып керер төсле. Хәерле сәгатьтә җырның сөюче кадерле тамашачыларыбыз, ниһаять безнең зур сәхнәләрдә йолдызларыбыз чыгыш ясый. Ә менә аларны сагынып килгән тамашачыларыбыз нинди кәефләр белән, нинди уй-хисләр белән бүген бәйрәм кыла икән. Алар белән сөйләшеп үтик әле. Концерт ошыймы сезгә? Кәефләр ничек? Keyiflerini gaybet, нык ошай. Biz min kildim manda Irak'tan, Dürtili rayonundan, Dürtili yağından konsertini indi küpten aldık biletini. Әзерленіп, шушылай нык ошатып, bütün artistlarını нык яратып караган телеканал. Иде дәгел постоянно туган тел ашык безнең телевизорда постоянно карайбыз. Шуңа күрә нык ошатабыз концертны, нык ошатбыз шуңа килгәнгә. Рәхмәт, шундый и туган телне шушылай котлайбыз, шундый матур юбилей белән 15 ел это зур гына дата дигәндәй, молодцы. Шулай дальнейшемдә шушылай матур итеп алып барсыннар. Biz шатланып карайбыз, Алла берсә. Ә менә концертта кемнең чыгышы көтеп алынган иде сезнең күңел белән? Зифа Пандангаева легенда инде туган телнең телеканалында аның инде bütün җырлары, шигырьләре нык bütün кешегә дә известный инде русча да әйтәм инде. Шуңа күрә барсында шушында катнашкан артистларны нык яратабыз. Иң кайнар алкышлар бүген сездән кайсы җырчыбызга булды? Зифа Нагаева, конечно, впервые всех, лучше всех, она умница. Ей в дальнейшем здоровья крепкого и радости, конечно, получать удовольствие вот от таких собраний, когда ее так любят, обожают. Мы ее любим, обожаем и долгих лет творческих желаем. Яңа гына телевизорларын ачып, безнең янга утырган тамашачыларыбызга хәерле сәгатьтә дип дәшәбез. Эфирда йолдызлар вакыты тапшыруы бара, һәм бездә кунакта Зифа Нагаева. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә Азали, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Яшьлегегезгә кайтыр идегезме? Яшьлеккә мин кайтсам да әлеге акыл белән кайтыр идем. Әлеге акыл белән кайтмагыңны шул хаталарны кабат буарлык ясап килүдән бер файда да юк. Шуңа күрә әлеге акыл белән кайтыр идем. Һәм белер идем әзрәк кайбер җирләрдә нишләргә. Әмма ләкин яшьләр белән гел бергә эшләргә туры килгәч, мин үзем үк һаман саен әле яшьлектә яшимен кебек. Кая барсам да, яшемне сорамасалар ярар иде димен. Яшь күренәсең әле Зифа апа дигән булсалар, инде үсенеп китәм, инде рәхәт булып китә. Соңгы 3 елда Зифа Нагаева ничек үзгәрде? Үзгәрәсең, түземлерәк булырга өйрәнәсең. Дөньяга карата менә бер шулы бит заманда аннары сабыррак булырга өйрәнәсең. Рус телендә әйтсәк бит инде акылрак, мудрее становишься. Менә бу ул еллар белән генә, тәҗрибә белән генә килә торган әйберләр. Бу әйберләрне иртәрәк килгән елларынан алда шабып, аттан алда, поезддан алда йөгергән кебек җыеп килеп булмый. Буларны эшли, җыя җимешләреңне җыя гына менә шулай киләсең буларга. Шуңа күрә күпкә түземлерәк, кайбер вакыт кызган гына баштан бик күп әйберне эшләп куяп торган идем элегрәк. Хәзер әле 2 рәт уйлыйсың, 3 рәт уйлыйсың, дөрес булыр микән дисең. Шуннан гына шул якларда үзгәрешләрем бар. Басылдыра азрак кына. Мин бер кашанда үземне басылырмын дип уйламаган идем. Ләкин инде азрак басылдыра. Зифа Нагаеваның беренче ире күптән вафат. 23 елдан артык бергә яшәгәч, аерылыша алар. 3 елдан соң ире бакыйлыкка күчә. Зифа апа 7 ел ялгызы яши. Улы Эльвир, кызы Светлана гаиләләре белән шулай ук Уфада. Балалары икесе дә югары белемле. Светлана медицина өлкәсендә укыган, психолог белгечлегендә үзләштергән. Эльвир аграр университетта белем алган. Үз эше бар. 7 ел бер үзе яшәгәннән соң Зифа Нагаева авыргазы егете Шәйхинур белән чәчләрен чәчкә бәйлиләр. Парлы йолдызлар кыюрак атлый. Тормыш иптәше музыка белгече булмаса да, яныңда терәк була ала икән, иҗатта җиңелрәк, ди Зифа апа Нагаева. Бүген тормыш иптәше Шәйхинур үзенекеләр белән бергә 7 анакка бәхетле квартеты. Шулай эшли, яши, еллар узганы сизелми дә кала.
Хәзер инде алар 20 елга якын бергә тормыш итәләр. Бүгенге көндә композиторның улы да, кызы да гаиләле, матур тормышларда яшиләр. Кодагые полячка, кодасы татар, килене башкорт. Шуңа күрә алар гаиләсендә милләт мәсьәләсе беркайчан да күтәрелми. Бөтен телләрдә дә сөйләшәләр, дус яшиләр. Зифа Нагаева туган авылына кайтып төпләнә. Йорт салып чыга, урманнары, бәләкәй чакларда йөргән сугмаклары белән хушлана. Актив яшәү рәвеше алып бара. Пешеренергә, балаларны тәмле ашлары, камыр ризыклары белән каршы алырга ярата. Балалар оныклар белән бергә бүген яшим девизын алга куеп, файдалы эшләр белән кирәкле гамәлләр кылып яши ул. Күпме гомер бирелсә дә, саулык белән җырларымнан, халкымнан аерылмыйча яшәргә насыйп булсын иде, ди Зифа Нагаева. Кадерле тамашачыларыбыз, Йолдызлар вакыты тапшыруының тулы язмасын интернет шелтәрләрендә дә карый аласыз. Кесә телефоннары ярдәмендә экраннардагы QR-код аша безнең сәхифәгә рәхим итегез. Шулай ук тапшыруны интернет дарьяларында Йолдызлар вакыты Азалия Рашитова белән исеме астында да табырга мөмкин. Тормыш иптәшегезне, Шәйхинур абыйны үзегезгә ничек караттыгыз? Мин аны каратмадым инде. Ул самодеятельностька йөреп минем үз эшмәкәр түгәрәгенә биюгә йөри торган иде. Уланда үзе дә өйләнмәгән иде әле. Аның бит инде балалары, тормыш иптәше, без бергә эшләгән еллар, гомердә дә әнә теге синнән 7 яшькә малай, яшьрәк малай, кайчандыр синең ирең булачак дисәләр бит инде ул мәңгедә китегез әле, көлдермәгез дияр идең инде. Без туганнары белән аларның гелдә әни килешеп яшәде. Шуңа күрә көннәрдән бер көнне шундый вакытыбыз аралыгында мин дә ялгыз, ул да ялгыз булган вакытта ул миңа шундый тәкъдим ясап Себердә эшләгән елларында кайта иде, бергә яшәп карыйк дип. Шуннан соң карыйк кына дип башлаган идек. Инде карап утырга вакытыбыз булмаганга турып калганбыздыр без диклап бергә. Чөнки килеп керү белән машинага утырттым, администратор эшен куштым, җырның алдына басты, минем җыр өчен шишенеп сугышырга әзер була башлады. Өйрәнде, башта администраторларны карап кына йөрде. Ничегрәк алар безнең процентларны үзләренә әзрәк шунда кесә ягын кайгыртып йөриләр. Аннары шул хитрысларын, хәйләкәрлекләрен өйрәнә. Вакытыбыз тиргәшергә дә булмады. Артистлар дөньясына күчүп киттек. Бер эшне эшләп, бер уйда булгач, бергәләп быел 19 ел булды, 6 апрельдә бергә яши башлаганга. Бик күп аругына, матургына гомер үтелде. Менә шулай. Рәхмәт аңа. Сезнең иҗатыгызга ничек карый? Иҗатны ул минем иң беренче тәнкыйтьче дә, шатланучы да, җырны язгач та второй этажда миңа миша итмәскә, менеп китә бит инде кошаламаска. Төшмәй итәм, туу бетте теге җыр дисәм, ул килеп утыра, безнең сценарий буенча шулай мин уйнап җырлыйм, баянда ул җырларга утыра. Шуннан инде җырлап беткәч, гары туктап әйтәм, хәзер инде байтак өлешендә шулай үзенә тия торганнары бит инде барып тия. Шуннан аның икенче соравы, моны кемгә бирисең икән? Аның инде кайгысы әрәм була күрмәсен. Шулай, шуңа күрә балалар да бик матур картайты дип үстеләр. Бакчаларны бергә үстерәбез. Менә әле авылдагы йортыбызга 3 ояга да сыерчык кайтты быел. 3 ояга да әле генә күреп килдек. Үзебезнең туйлар арасында сандугачлар бала чыгара. Шулай булгач инде менә шуларны карап, бергә шушы матур тормышларга сөенеп, әле Алла бирсә яшәргә булсын дим. Авылда үйегез бар, әйе? Авылда йорт бар, бассейннар кирип, әллә кем булып ятабыз. Улым инде безгә шундый бүләкләр эшләде. Һәр яңа елны анда безнең инде балалар бәләкәйрәк чакта һәр вакыт каяндыр килә ул Дед Мороз, Кыш бабай диләр, Шәйхинур һәр вакыт кирә. Кыш бабай булып, һәр яңа елда Кыш бабай булып авылда бит инде үткәрәбез. Кирә торган иде, тотылды бәләкәй кыздан. Чөнки пиманы кияргә онытканда, үзенең теге өйдә килгән тапышкысы белән генә кергәндә. Минем картатайым тапышкысы, шуннан барды да сакалын тотып кырыннан карады, куркмады бит инде. Картатай. Икенче елларда хәзер картатасы кергәнне белгәч тә ышанасы килә бит. Кыш бабайга бит бездә ышанасыбыз килә, дөрес булмаса да. Шуннан кирсен, я все равно знаю дигән була. Мин беләм ди, ул ди картатай. Кирсен ул Кыш бабай дип. Элегрәк бәләкәйрәк чакларда теге гел мунчага барып шишенеп киенәдер. Менә син Кыш бабайны күрми калдың, безгә Кыш бабай килде дип. Шулай малайлар бәрәкәй чакта сөйли торганнар иде. Шулай итеп
Makşatın yıldızı Safiye Safiye Al sivitleri alması Safiye Safiye Kıygaç taşları orası Safiye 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 Parama kızı kustiye Al kulmegi nurtarıkta Kızlar alkış yarata Alnın alkışları rey Bulsun olda olda Kızımın bekitleri Bulsun olda Kızımın bekitleri Ağustunun siyirişi Safiye Safiye Nenesi kortettisinin Safiye Safiye İyilikli bala bulsun Safiye Safiye Etisi enisine Safiye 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 Parama kızı kustiye Al kulmegi nurtarıkta Kızlar alkış yarata Alnın alkışları rey Bulsun olda Kızımın bekitleri Bulsun olda Kızımın bekitleri Zifan Agayeva 6 yaşından garmon oynay başlay. Jiznesi irete. Jey boyu velosipedda yürüy. Kişiге başına, uyuna, gövdesine her vakit hareket kirek deyip sanay jırşı. Aldına zor maksat koya iken, tünle yoklamasa yoklamay, ama şuşu eybirni azağına kadar yaxşı itip işlep çığa. Zifan Agayeva şiirlerini mektepten yaza. 25 yıl boyu meclisler alıp bara. Kıylarını hem şiirlerini gadette irtengi 4'lerde 5'lerde yazar. Yıldızını halk bilen devlet radyoları Şarik hem Yoldaş radyosu tanıştıra. Birinci sınıfta okuganda ul kuzlik kiye başlay. Selamet yaşau revişi alıp bara. İrten yigire, kiş velosipedda yürü, kışkı көз açmaslık buranlarda da şangıda yürürge çıkıp kite. Layıklı yalga çıkkaç kına rul артына утыра. En korkkanı kişiler bilen aralışudan mahrum bulu. Ул kişisiz tura almay. Туган тел телеканалында хезмәтегез турында. Туган тел телеканалында хезмәт, радио хезмәтләреннән соң халыктан аерылмаска бер зур тамчы булды. Зур сәбәп булды. Шунлыктан менә форсаттан файдаланып рәхмәт әйтәсем килә туган тел телеканалына Азат Галнурышка, компанияга дип әйтәсе килә. Халык белән излекләрекне тотып, җир юлында бергә без шундый зур эшләр башкарабыз. Һәм шул уңайдан мин кайыннар тәбриклим 15 яше белән әлегенә кебек еллар кыйла барган халык өчен шундый матур хезмәттәбез. Рәхәтләнеп эшләргә язсын. Инде мин яшем бара, җайлап кына туктаргадыр инде дисәм дә, халыкның тапшыруыма мөнәсәбәтен генә күрәм дә, социаль челтәрләрдә үзләренең шуннан тагын бер телемә, җырыма, моңама хезмәт иткәннән аерылмас өчен алам да тагын эшлим. Шуңа күрә үзеңнең кешеләргә кирәклегеңне тоеп яшәү зур бәхет һәм моны миңа дәлилли Туган тел каналы. Сез, хөрмәтле телевизор караучылар. Uffaları görünmez mi diye Meneydi avutavına Uffa tağlarına menip varayım Sağınğanda ağlım yağına Uffa tağlarına menip varayım Sağınğanda ağlım yağına Uffalarda sağnam ağılına Ağılında sağnam uffanı Sağınıp kıyıp yaşimsiz barını Ufada da olda da dostlar Sağınıp kıyıp yaşimsiz barını
Sağınıp kıyıp yaşımsız barına Uffada da avulda da dostlar Sağınıp kıyıp yaşımsız barına Uffa matur uffa bulgan için Ağım tuğan avlım bulganға Uffada da avulda da dostlar Dünya matur iken biz bargan Uffada da avulda da dostlar Dünya matur iken biz bargan Uffalarda soğnam avılna Avılında soğnam uffanın Uffada da avulda da dostlar Sağınıp kıyıp yaşımsız barına Uffada da avulda da dostlar Sağınıp kıyıp yaşımsız barına Uffalarda soğnam avılna Avılında soğnam uffanın Uffada da avulda da dostlar Sağınıp kıyıp yaşımsız barına Uffada da avulda da dostlar Sağınıp kıyıp yaşımsız barına Sağınıp kıyıp yaşımsız barına Uffada da avulda da dostlar Sağınıp kıyıp yaşımsız barına Uffada da avulda da dostlar Sağınıp kıyıp yaşımsız barına Sağınıp kıyıp yaşımsız barına Yıldızlar vakıtı tapşırığın Пәнжишәмбе кичке 8-дә, Шимбә көндезге 2-дә, Якшәмбе көндезге 3-тә карый аласыз. Һәм дә безнең тамашачыларыбызга әйтер теләкләрегез. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, без эшлибез, без җырлыйбыз, без яшибез. Теге якта сез барын тоеп. Вакытны ышкындырмыйча кулларыбызда бергә сайратыйк. Әгәр сез дә без дә бер дулкында булсак, туган телнең гомере озын булыр. Алдагы юбилейларгаcha бергә булырга язсын. Йолдызлар вакыты тапшыруында тагын очрашулар булып торсын, күрешүләр булып торсын. Бик карыйбыз һәм халыкта яратып карый. Азали уңышлар җыр дөньясында да, җыр өлкәсендә дә бергә җырлашып яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт. Безнең белән бергә булыгыз. Башкортстанда яшәп иҗат итүче бик күп популяр җырлар авторы, шагыйрә, композитор Зифа Нагаева мәдәният һәм сәнгатенең кешенең рухи үсешенә йогынты ясый икәнен яхшы белә. Шуның өчен дә ул үзенең бай иҗатын, җимешле хезмәтен, шул изге бурычын тормышка ашыруга багышлап яши. Композиторның йөрәк түрләрендә тибрәтеп тудырган җырларын җаннарны эретеп җырлаучылар бар. Ә без җыр сөючеләр һәм сәнгатькә гашыйк тамашачылар җырчыга моңлы тавышың күңелләргә куаныч китерсен. Киләчәк буыннарга матур үрнәк булып, йолдыздай балкып торсын дигән теләкләрдә калабыз. Тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Һәр вакыт җырлы, моңлы Туган тел телеканалы белән бергә булыгыз. Канатлы җыр сезгә гомер буе юлдаш булсын. Яраткан тамашачыларыбыз. Җырлар ярдәмендә гомерләрнең матур киләчәгенә таба бергә барыйк. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Безнең белән Туган тел телеканалы белән һәр вакытта бергә булыгыз.